Selam dostlar. Kalendarda yazның соңгы көннәре. Табигать иситкеч гүзәллеккә чумды. Иртә таңда кышлар сайрый. Кимдер ялга, кимдер сабан туйларына әзерләнә. Кыскасы, безне алда җәйнең әле башланмаган 92 көне көтә. Киләсе 3 айда хит-парадта катнашучы җырчыларыбыз нишләргә җыена икәнсең? Гомумән нинди яңалыклары бар? Булар хакында алдагы минутларда музыкаль каймак тапшыру вакытларында. 15-нче баскычта булучы Илмира Нагыймова июнь айы сабан туйлар, июль исә яшь парлар ясый торган туйлар айы ди. Ә менә августта гаиләсе белән ял итәргә җыйналар. Ләкин кайда, кемнәр белән һәм ничә көнгә әлегә ачык мәсьәлә. Көне җиткәч күз күрер ди җырчыбыз. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөюшак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Гашык булам сиңа, Ходай бәхетен күпесенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелемне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөю чаклары, кайнар кочакларың, шыңга ашкан татлы хыяллар. Мәхәббәтне сакла, өметләрем акла, гомерлеккә өзлеп сөйгән яр. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен.
Студентларның тормышы бик күңелле диләр сессия җиткәнче. Сессияларның саны нибары 2 генә. Июнь айында җырчы студент Лилия Хаснулова зачет һәм имтиханнар тапшырып, Сабантуйларда чыгыш ясап, июль-август айларында бакчада кайнашып, әниләренә булышыр өчен туган ягына кайтачак икән. Шулай шул көз айында тәмле кайнатмалар белән чәйләр эчәсен килсә, җәй тырышып алырга кирәк. Монысы билгеле факт. Кайшагында тулы бәхетеннән нур шәшә яраттым дип тапкан тиң ярына күзләр аша йөрәгем дәшә мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе төрле була, аерылганда сагышның сара син шылатма аны күз яшенә вакытларда сөюсен ала. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе серле була, канат куеп оча хыялга ай йолдызлар белән серләшәдә таң җилләре белән уяна. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып яратканны тоеп яратсын. Җырчыларның иң яраткан 2 бәйрәме бар. Берсе Яңа ел, икенчесе Сабантуй дип сүзен башлады Азалия Зиннәт. Алла бирсә, Сабантуйларда эшләргә исәп зурдан. Шулай ук яңа җырлар яздыру һәм җай чыкса әти-әниләр белән кайда булса барып ял итү. Бу план минимум диде Азалия. Аның җыры бүген 13нче баскычта. Сагынган чагымда хатларыңны алам, кабат-кабат тукып юанам. Айрылу сагышын бераз басып торсын, җан җылысы бер ки хатыңнан. Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә, анатыла йөрәк аралар. Алышы сәгатен якын әйтеп төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә, анатыла йөрәк аралар. Алышы сәгатен якын
yazıp jiberim Aklı şişkan jirye jiberim de kütem cevaplar Sinde yüreğimnin mehebet haberim Kütesinle sanap minutlar Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Babışı seğetin yakın edip üsüle Ufuklara ışadır hatlar Ержерші Ленар Яшин bu yılna Арша педагогия кілиятінде оқуын тамамлай. Бүгінгі күнде оның жейге 2 түрлі планы бар. Я ол Қазанға келіп шәһәрдә тіпленіп яңа тормыш башлый, я Балташта ятып студияда яңа жырлар яздырып, Шушма елғасында балық тотып ял итәчәк. Қайсы вариантны кулайрак күрер күз көне белербез. Ә хәзергә жырын тыңлыйк. Yazmışıma rəhmət oqim Işratqanğa seni yolumda Bəxitimni şiddən izləmədim O bitminin qolumda Rəhmətləmin sina naturama Minə bulğan жылы qarashına Yaxtırıplar kitə dünyaları Bulsan əgər yanlarımda Rəhmətləmin sina naturama Minə bulğan жылы qarashına Yaxtırıplar kitə dünyaları Bulsan əgər yanlarımda Бәхетлемен синең янда Елмай юлы жауап тыйганга Ушка сыяр койнар йөрәгеңә Күпме караш назлар сыйганга Рәхмәтлемен сиңа натурама Миңа булган жылы карашына Яктырыплар китә дөньялары Булсан әгәр яннарымда Рәхмәтлемен сиңа Әтиләр исемле лирик жыр башкаручы Индива өр яңа трек әзерләү белән мәшгуль икән. Ул трекның көйе дә, аранжировкасы да әзер, бары сүзләрен генә язасы калган. Җырчы кызның шәхси яңалыкларына килгәндә, Индива хәзер Чаллыда түгел, Казанда яши. Башта ул квартал якларында яшәгән булса, хәзер шәһәр читенә күченгән. Шундый матур табигать, саф һава миңа яшәргә көч исти. Иҗат өчен илһам бирә ди 11нче урында булучы җырчы кызыбыз. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа. Әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә
Haklıq var bu sözlərdə Ətiyimnin əytir sözü Yaşırıngen közlərdə Min şeyge gümən әзір түгіл, келесі 3 айға планlar құрмадым deyip сөзін başladı Дамир Зиннатуллин. Тігер әйті алам велосипедта ерешекмін, су қинашақмын, ялан аяқ шәһәр бойынша ұзашақмын, Қырлай паркындағы летающая тарелка аттракционына отырашақмын, әтиянилеріні отпускларында ауылға ял итерге алып қойтырға тілейм, һәм әлбәттә инде туйлар үткәрү белән мәшгул булашақмын дейді жыршы егетебез. Hislerime yalıttın sağlım Ni kuruladım qarашımdan Yılmayırğa sebep tabım Suyundirdin sen tanqaşın Kütmegenden akış gibi Ütüp girdin Canıma uylarımdan Esir ettin Küngenim sana aşkına Sağınamın Tam yıldızım Sensiz kalamın yıldızım Unutulan yanlarında Deva bir şu canlarıma Kanatlanır ışık baran Sensiz bəxitimni tapmam Qarangıda yaktı izin Mindən sina yollar salğan Aldı almam sandığı aşık Küngelimə yol açtın İzlim seni Qıyğaş qaşın Yılmaydın da mindən qaçtın Sağınamın Tam yıldızım Sensiz kalamın yıldızım Unutulan yanlarında Deva bir şu canlarıma Шундай әйтем бар. Жырын тыңлап қаршы алалар, клипін қарап ұзаталар. Клипнің сыйфатынан тамашачы сенің ижатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә. Яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Ижатыңны теләсә кемгә ышанма. Сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдә баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Хит-парадның 9-нчы урынында Кыю кызлар дуэты. Ә сез беләсезме, бу дуэтның продюсерлары Артур Марат дуэты икәнен? Төгәлрәк әйтсәк, Марат Галимов. Кемнәр белми, ишетми калган Марат Галимов Кыю кызлар дуэтында җырлаучы Линара Батталованың ире. Артур Марат, Рузилә, Линара дигәч, Рузиләсе Артурның хатыны дип парлатып куймагыз тагын. 9-нчы баскычта бары бер генә пар. Рузилә, Линара. Бергә алар Кыю кызлар. Балашақта яратында үсәндір иді балам Күзілері жеткен сайыны шушы баланы иске алам Бақшаларға йөреп шығам әмкәй жыядыр балам Әші диян қолынан балам қабам Бақшаларға йөреп шығам әмкәй жыядыр балам Әші диян қолынан балам қабам Күзлері жеткеш, тәлгеш қызарып пішкен балам Хатирәлері булып балам Балашақ ярында қалған Бақшаларға йөгеріп шығам әмкәй жыядыр балам Әші диян қолынан балам қабам Бақшаларға йөгеріп шығам
Ландыш Немаджанова хит-парадта гел диярлек ярату турында җырлый. Тормышта да ул яратучы һәм яратылучы хатын-кыз. Ландыш өчен гаилә, ире, эш баласы беренче урында. Шуңа күрә аннан киләчәккә планнар турында сораша башлагач, ул автоматик рәвештә гаиләсен сөйли башлый. Җәй көне Ландыш гаиләсе күпчелек вакытын авылда үткәрергә җыена. Шунда бакча эшләрен карап, мунча кереп, шашлык пешереп. Ләкин Ландышның башында әлегә бер генә дата – 4 июнь үзенең туган көне. Җырчы бу көннең җитүен балаларча зур түземсезлек белән көтә. Ландышның җырлавын көтүчеләр, каршы алыгыз. Ул бүген 8нче басышта. Иркәм йөргән серле бакчаларда кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын үзем сибә киләм аны юлына ярата яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркәм яратмый Музыкаль каймак хит-парады алга таба дәвам итә. Тутый кышым дип җырлаучы Гөлназ Халикова җәй айларында сабан туйларда һәм концертларда катнашырга җыена икән. Иҗатына килгәндә интернет битләрендә аның тагын бер-ике композициясе бар. Теләгегез булса кирип тыңлагыз. Ә без Гөлназның хит-парадтагы җырына күчәбез. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутый кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем тутый кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә, теләгәннәр чынга аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутый кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Китер кышлар, җитәр язлар тагын, мин китмәмен кышлар артыннан. Мин калырмын синең йөрәгеңдә, син яраткан кешең мин булып. Син бит минем тутый кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир
berge kışım Алина Ахметшина да июнь айында имтиханнар тапшырып йөрәчәк. Чөнки сессиядан автоматик рәвештә азат ителүчеләрне хәтта минем үземнең дә күргән юк. Июль айы Петрау бәйрәме, аннары инде авылга кайтып кулга матык алып бәрәңге төбедә иясе булачак ди яшь җырчыбыз. Молодец, җәй көне физик эшнең беркемгә дә зыян иткәне юк. Эшләре хәтләре. İki avıl arası, şildire ot şanası. İki avıl arası da yaşlık kartlık arası. Gönül gül yaşlıklardey, oyları tili şillerdey. Yaşlık şokta yerdek bizde bulup elle kimlerdey. Yaşlık öte bitmegen, kartlık kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günleri biz ötmegen. Tili yaşlık şillerdey, tili gönüllerimiz. Yaşlık kartlık arasında baxtlı günler biz. Akıllı derde dügül, haman yaşlıkta köngül. Gözleri var gözler atarga, yarlar var yaratırga. Biz tilirip qaraganda, yarlar tilmirip qaray. Yarlar bilen yaşlık qala, nindidir vaqt janay. Yaşlık ötüp bitmegen, qartlık kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günleri biz ötmegen. Tiri yaşlık şillerde, tiri gönüllerimiz. Yaşlık kartlık arasında baxtlı günlerimiz. Yaşlık kartlık arası. Kartlık kete aldımda, yaşlık kuva atımdan. Yaşlık bilen qalır idim, düşüp qalıp atımdan. İrte kebek yegenlerge yürektegi yalqındı. Ni dili şok, ni akıllı, qaya burim atımdan. Авылда үсеп, авыл табигатына гашыйк, милли традицияларны хөрмәт итүче Илдар Әхмәтов Сабантуй бәйрәмнәренә битараф түгел. Үзен хәтерләгәннән бирле Сабантуй ярышларында катнашкан Илдар, Алла бирсә, улларын да шул рухта тәрбияләргә тырышачак икән. Киләчәктә ике улының һәр берсе Сабантуй батыры булса, миннән дә бәхетле ата булмаячак ди ул. Бу сүзләрдән соң бирсен Ходай диеп, 4-се һәм 5-се көнне район авыл Сабантуйларында очрашканга кадәр дип, җырын тыңлыйсы гына кала. Гомерләр йомгагы сүтелә, көннәр арты көннәр үтелә. Яшәвем мәгънәсе серләре, йөземнән нур булып бөркелә. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Тоярга җирана сулышын, бирерләр гомерләр тик азга. Мизгел кебек кенә вакытны, туктатасы иде беразга. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Ишетү зур бәхет шау-шуын, дәрьядай буякты дөньяны. Мәхрүм итмә аны күрүдән,
Ayırma sağlıktan Hıdayım Jillerde ismi şul kirge Qaytmıylar yaşlıkның yılları Bik jitez yigire Tegeri gümürüm yımgağı Hit paradımızның 4-нче урынында Алина Даутова. Аның яңалыкларына килгәндә, ул һаман декрет ялында, баласын үстереп өендә утыра. 1 июньдән сессиясе башланып китәргә җыена. Имтиханнарны уңышлы гына тәмамлаганнан соң Алина тиз ритмлы берәр хит яздырга планлаштыра. Аннары шул җырга клип тә төшерәчәк икән. Җырчыбызга бары уңышларына телибез дә җырына күчәбез. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иретимсең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иретимсең, синнән башка яши белергә. Теге йөрәкне ничек иретимсең. Гомер буе сөйгән йөрәк бит ул, изгелегә дә тыныгып белмәде. Бары сине генә сөйде, аңлар микән симә дигәнне. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иретимсең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иретимсең, синнән башка яши белергә. Теге йөрәкне ничек иретимсең. Җәйгә планнар зурдан, яңа җырлар яздырып, бәлкем Америкага барып кайтырмын, анда җырларга тавыш яздырып, дусларым белән күрешеп. Әлбәттә, туйларда эшлисе бар инде, һәм ял итү турында да онытмаска кирәк. Рамазан айы вакытында туйларга заказлар бик күп түгел. Шуңа күрә авылга кайтып, 1-2 атна дәвәтием янында ял итеп алмакчы булам дип планнары белән уртаклашты Рамил Закиров. Аның җыры бүген 1-нче эшлекне ачып җибәрә. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны, хисләрем чын икәнен? Сорагып бетәм, көтәм очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда.
Әлфина апаның жейге планнары зурдан. Сольный концерттар белән йөрергә җыенмаса да, бер 4 җиргә сабан туйга чакыру килгән. Шулай ук Башкортстан якларында, Татарстанда узучы төрле чараларда да күреп булачак икән Әлфина апаны. Әҗәй ахырында Европага барып кайтыр идем ди хыялый җырчыбыз. Син кояшым, син айым, ерактагы йолдызым, күңелеңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Син минем бәхет кошым, шатлыгым, куанышым, йөрәгемнән сиңа язган җырларым, юанышым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Синеме тормышымның фәрештәм яшәешем, Ходай сакласын үзеңне, кадерле якын кешем. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Жыры беренчелектә булучы Илмира Сулейманованың җәйге айлары азмы күпме планлаштырылган. 2 җырга клип төшерү өстендә эшли, әлбәттә инде сабан туйларда чыгыш ясау, балалар белән аквапаркка килү һәм җәй буе бакчаларында яту. Балаларга да саф һава, үзенә дә тик тормас өчен менә дигән чара. Илмираның җыры бүген абсолют хит. Ялгызларга бик авырдыр, билеп алса сагышлар. Аерылмасын парлы ярлар, кавышсыннар ялгызлар. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Ялгызларның хәлен белеп, олыларның кадерен белеп, парлап яшигәле, шатланышып сөенеп. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Шуның белән бүгенге хит парадыбыз тамам. Барчабызны якынлашып килүче милләтебезнең күрке булган Сабан туй бәйрәмнәре белән тәбрикләп, мин Булат Бәйрәмов бүгенге хит парадыбызны тәмамлыйм. Бәйрәмнәрегез һәм җәйге айларыгыз күңелле һәм истә калырлык булсын.